Башкортстан егети Руслан Чанышев Казан федерал университетына укырга кирге жыйна. Бир айлык армиядан кайткан бүгүн документ тапшыра. Ниети тержимеши болуу. Тилдер менен кызыксындым да инде. Ошого тержимеси буларга булдым. Бюджетке кирсе келе инде. Мектепни узган жылдарда тамамлаучулар документтери менен келсе, быйылгылар эле билиши, аттестаттарын келесе сатнага алышаклар. Кызыксынышылар келелер, нинди бюджет урыннары бар, кайда алар окуйлар, нинди предметтер булалар. Татар тили эдебияты окутуучулары һәм татар тилинде эшләүче журналистлар әзерләүгә быйыл да 2 төркем кабул итәләр, 25-әр бюджет урыны. Татар тили окутучыларына башка елны өстәмә белгечлек инглиз тиле булса, быйыл татар тиле һәм рус тиле окутучысы белгечлеген бергә алып чыгалар. Татарстанда да Казанда да бик күп сурыйлар рус тілі оқытушылары, шуңа күрә біз икенче белгечлек буларак рус тілін бирегә алдык быел. Һәрберсе мәктәпләргә урнашып баралар. Бүгенге көндә инде менә әле укый бетеп кенә килә, безнең инде 5-нче курслар белән килеп сөйләшеп, төрле мәктәпләргә аның башында алып бетерделәр. Чөнки алар хәзер ел саен бер генә группа чыкканга күрә 25-30 кеше Татарстан Республикасы өчен ул бик күп саннар түгел. Татар әдәбияты һәм журналистика белгечлегенә шулай ук 25 бюджет урыны каралган. Соңгы 2 ел эчендә бу эш алып барыла, бу эштә катнаша ТМВ телеканалында, ГТРК дагын, Татмединың редакциялары катнашында. Без чакырабыз бөтен Россиядан татар телен белгән, татар телен яраткан, татар журналистын булырга җыенган балаларны килергә бу бюджет урыннары иң мөһиме. Ихтияҗ зур, Журналистлар бізге татар тілі керек. Милли юнәлеш бойынша ғадатта бір орынға 2-3 кіші де қуақыла. Балаларының рус тілі бойынша бірден дәулет имтиханлары нәтижесі болырға тиеш. Икіншісі жәмғият білімі, яки рус әдәбиаты, яки шет тілдер бойынша бірден дәулет имтиханлары нәтижесі талап итәчәкбіз. Һәм үшіншісі балалар татар тілі бойынша біздің университетта өзебезнең ішке имтиханыбызны тапшырачаклар. Кулларына диплом алгач, алар инде республикабызның теләсе кайсы редакциясында, я булмаса телеканалында, радиосында эшли алырлык дәрәҗәдә булып чыгарга тиешләр. Республика мәгариф министрлыгы заказы буенча 2 һәм күп телдә белем бирүче укытучылар әзерләү дәвам итә. Быел 150 урын булачак һәм чит төбәкләрдән дә кабул итәчәкләр. Бу яңалык әле. Казан федераль университетында укытып һәм максатчан рәвештә, чөнки аларның бик күбесе инде Казанда калу мөмкинчелегенә ия була идеме? Хәтле без инде хәзер максатчан уку рәвешендә, чөнки ул айрым бер стипендия белән дә без шушы уку йортларына кайтырлык итеп һәм укытырлык дәрәҗәдәге менә шундый шартлар куйды. Тагын бер яңа юнәлеш татар телендә эшләүче реклама белгечләрен әзерләячәкләр. Документлар 25 июльгә кадәр кабул ителә. БДИ нәтиҗәләреннән тыш вузда өстәмә сынау узучылар аларны 15 июльгә кадәр тапшырып бетерергә тиеш. Гөлнәс Сәйфетдинова, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы.